إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطع حمد سنالار بزن يقتن бар قلب Түрліден түрлі ниғмәтләре белән безне сөендереп, шатландырып торган шушы галәмнәрнең идарәчесе, хуҗасы, тәрбиячесе булган Алла Субханала Тааля бер үзенә генә тиешле. Безгә шушы хак динне алып килгән, хәлал белән харамны айырырга өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде, аның әһленә, аның сахаба кирамнарына һәм шаһидлек бирәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лайыклы һич бер илаһ юк. Ул ана хакыйкый илаһ, аңа гына гыйбадәт кылырга кирәк, аннан гына сорарга, аңа гына тәвәккәллек кылырга, аннан гына өмет итәргә һәм үрнәк алырлык. Үзебезнең тормышыбызда иң күркәм, иң хәерле үрнәк булган пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хакыйкый пәйгамбәр, Аллаһның илчесе дип шаһидлек китерәм. Һәм әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тааля безгә тагын бер фазилатын бирде, тагын мөмкинчелек бирде, үзенең йортына җыелып, изгелек кылырга, гыйбадәт кылырга, әҗр савап тупларга. Чөнки беләбез, иң кирәкле ахират көнендә кабергә киреп яткач үтә дә мөһим булган әҗр савап безгә кирәк булачак. Шуңа да менә без шушы һәр вакытта да Раббыбызны зикр итеп, аңа якынайып, шушы әҗрне тупларга тырышабыз. Һәм менә бүген дә ислам диненең матурлыгы, күркәмлеге, камиллеге турында сөйләшербез. Бу вагазны инде менә сөйләргә шушы кайбер кешеләрдә диек, кайбер балаларда хәтта күргән кайбер тискәре гамәлләре итәрде. Чөнки менә бу динебез ул бар нәрсәгә дә, бар тереклек ияләренә дә яхшы муамәлә кылырга чакыра. Әмма күрәбез, кайбер кеше теге Аллаһка ышануы заиф булу аркасында балаларда инде әзрәк тәрбия җитмәү сәбәпле кайбер хайваннарга, җәннәтләргә, кошларга дурфа мөнәсәбәт кылалар яки мәрхәмәтсезлек күрсәтәләр. Күргән булды, урамда кибет кырыеннан да калтырап торган мәчене балаларга кызык килделәр дә тибеп җибәрделәр. Кайберләре шаярып, зажигалка белән койрыгына ут төрттеләр. Шулай бит. Кайбер инде олылардан да хайваны, мәсәлән, тарттыдан да, нидән алып кайтканда, болыннан алып кайтканда дип әзрәк тыңлап кирелек күрсәтте икән, все тотынды моны кыйнарга. Хәтта ишеткән булды кайбер кешеләрнең әле мактанып сөйли, сәнәк сабы сынганчы сыртын жардым дип, сыердын манда үгезнем. Җәмәгать, белегез, балаларга да аңлатырга кирәк, динебездә Аллаһ Тааля тыя кешегә генә түгел, хәтта хайваннарга да, кошларга да, җәннәтләргә дә нәрсә кылу? Бу катылык, ягъни аларны рәнҗетү, аларга карата мәрхәмәтсез булуны. Хәтта динебездә менә мин укып китермен, хәдисләрне җыйдым, хайваннарны рәнҗетеп, хәтта җәһәннәм әһелләре булганнар да бар.
Һәм шулай ук хайваннарга изгелек кылып, Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, гынаһларыннан пакланып, чистарынып, җәннәткә керүчеләрдә. Хакыра җәмәгать, менә интернетны ачсак, ул тиктоклардыр име, шундый социаль челтәрләрдә, хәтта балаларның менә шундый үзләренең группалары бар, яздыралар. Кем ничек булдырала шушы хайваннан, русча әйтсәк инде издеваться итә алаймы? Анда шаккатасың, анда сөйләргә курка, нишләмиләр генә анда ул этләрне, мәшеләрне, бакаларны, һәм башка хайваннарны. Анда утта төртәләр, шулай бит кисәләр дә, жаралар да, анда операция да ясыйлар. Алла сакласын, бик куркыныч. Һәм шуңа күрә җәмәгать, менә без балаларга аңлатырга тиешбез шушы хәдисләр белән. Ислам дине кешегә генә түгел, хәтта хайваннарга карата да яхшы муамәләдә булырга. Не то что аларны да нитергә, рәнҗетергә, кыерсытырга. Бигрәк тә менә тәрбияви усул шушы кыш көннәрендә, бит инде кышларга ашарга бик ризык юк, шулай бит, бергә җимлекләр ясап, вроде детский гына әйбер, әмма тәрбияви чарасы бик зур. Шулай бит. Балаларга аңлатасың икән, кышлар, хайваннар Аллаһ Тәгалә тарафыннан буйсындырылган адәм балаларына ризык буларак, аларга хезмәт итү йөзеннән. Һәм без дә аларны кайгыртырга тиешбез, чөнки ул безнең бурычыбыз дип, кыш көне хайваннарга, кошларга ашарга ризык юк, бергәләп җимлек ясыйк әле. Һәм менә хәзер сөйли торган хәдисләрне искә төшереп китсәм, бала инде әни белән аларның үрнәгендә күреп тәрбияләнсә, бу күпкә тәэсирлерәк булачак безнең вәгазьләргә караганда да. Бер малай сөйли бит, малай дип үскән инде, теге әтинең кешегә карата менә ярдәмчел булуга бер гамәле җитте ди. Шуның белән кешегә гел ярдәм итәргә тырышам ди. Светофорда торганда бер карт кына бабай таянып чыгып бара иде, һәм яшел ут янды да, бөтен машиналар инде кузгала башлады ди. Һәм әти аварийкага куйды да, шушы бабайны кулыннан тотып, машиналарны туктатып, жайлап кына инде юлдан чыгарып куйды ди. Шушы бер гамәле миңа бөтен тормышыма шуның хәтлек тәэсир ясады ди. Шуннан соң кая гына, нинди генә ярдәмгә мохтаҗ кеше күрәм икән ди, иң беренче булып, нәрсә ди? Мин йөгерәм ди. Менә бу берни вагазны да, берни сөйләмне дә алыштырмый торган, шундый миңа зур тәэсирле вагаз булды ди. Чөнки менә шуңа күрә балаларыбызны шулай бергә җимлекләр ясасак, бергә урамда икән, хайван күрде икән, башыннан сыпырып китәбез икән, бер ризык бирәбез икән, бу инде безнең өйрәтүгә караганда хәерлерәк булачак. Менә Бухари җыентыгында Абу Хурайрадан шундый бер хәдис килә, бер кеше сахрадан, ягъни шүлдән барганда бик каты эчәсе килә. Беләбез, сахрада, шүлдә нинди эссе шулай бит җәй көннәрендә, анда сусыз, русча әйтсәк, нереально инде. Һәм шүлдә менә элеккеге вакытларда төрле җирләрдә инде коелар казып куя торган булганнар. Һәм бу кеше дә инде шушы коега төшеп сусавын баса, эчә. Һәм чыкса, күрә бер этнең шушы кое кырыендагы югыш дымлырак җирне ялап торганын. Һәм уйлый, кара әле, бу эттә бит инде җаны ясы ди. Аның да минем кебек эчәсе килә бит ди. Ул минем кебек сусаган бит ди. Ягъни моңа карата рәхимлелек хисе туа, шулай бит. Мәрхәмәтлек күрсәтә бу эткә, нишли төшәдә, аяк киемен алып, кожаный аяк киеме булайны теге су үткәрми торган, шуңа су тутырып алып менеп, шушы эткә ширтә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтә: "Фәшәкәраллаһу ләһу фәгафара ләһ." Һәм Аллаһ та рәхмәтен белдертеп, бу кешенең бөтен гынаһын гафу итте. Икенче бер риваятта килә, нәрсә дип? Фәдхалал җанна, җәннәткә кертә ди. Һәм сахабалар гаҗәпләнәләр: "Я Расулуллаһ, Аллаһның илчесе, ва инна лана фи баһим аҗр." Гаҗәпләнеп сорыйлар: Аллаһның илчесе, безгә хайванга карата изгелек кылып та безгә берәр әҗр бармы әллә дип. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Фи кулли кабдин радбатин аҗр ди. Һәр бер тиреклек иясенә ди, ягъни җан
жаны булган. Шулай бит, хайваннарда, кошларда, җәннәтләр бөтенесе керә, шулай бит. Изгелек кыласың икән ди, ашатасың, башыннан сыпырасың, шулай бит. Башка төрле нәрсә шырналган икән бер нәрсәгә азат итәсең, шулай бит. Шуңа да ди әҗер каралган ди. Һәм менә монда да инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушы кешене ди бары тик бер эткә. Ни өчен? Чөнки монда не то что аның шундый зур гамәл кылды, шулай бит су эчепте, күңелендә хайванга карата нәрсә туды? Рәхимлелек, мәрхәмәтлелек сифаты. Һәм менә шушы мәрхәмәтлелеге, рәхимлелеге сәбәпле Аллаһ Тәгалә нәрсә ди аны гынаһларын гафу итте ди. Һәм икенче шулай Бухари җыентыгында килә торган Абдулла ибн Умар риваят кыла, икенче хәдистә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, менә бу җан ияләренә яхшы муамәлә кылырга кирәк, чөнки ди Аллаһ субхана ва тәгалә бер хатын кызны ди عذبت الامرأة في هرة سجنتها حتى ماتت فدخلت فيها النار لا هي أطعمتها ولا سقتها إذ حبستها ولا هي تركتها تأكل من حشاش الأرض. Bir хатын кызны ди Аллаһ субхана ва тәгалә газапка тарта ди. Ничек нәрсә өчен ди? Һәм җәһәннәмгә кертә ди. Ни сәбәпле ди? Бер мәшене үтергәне өчен ди. Ягъни бер мәшене нишләткән була? Bir бүлмәдә ябып тота торган була, ашатмый, эчертмый, һәм шул сәбәпле теге мәше инде үлеп китә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушы азапка тарткан өчен шушы мәшене нишләткәне өчен, ашатмаганы өчен, тилмерткәне өчен нәрсә ди? Җәһәннәмгә кертте ди. Шуңа күрә менә бу җәмәгать бик мөһим, кешегә генә түгел. Карагыз, яси әгәр дә хайванга карата шундый мәрхәмәтлек күрсәтергә куша икән динебез, аларны рәнҗетмәскә, ашысы килә икән, ризык бирергә, аларга инде теге тәрбияви усул белән кыйнасаң да, сәнәк саплары сынганчы кыйнарга түгел, шулай бит. Тәрбияви усул белән инде бер-ике җиңелчә генә биреп алдың, әмма аны яралаганчы, шулай бит, анда сөяге сынганчы яки анда теге ис калганчы буйны тыела. Нәрсә әйтергә кешеләр турында, шулай бит. Бер нахакка гаепләү, аларга карата кан кую булсынмы, менә әйткән булалар өчен ислам динендә, мәрхәмәтсез дин, ислам динендә религия терроры дип Алла сакласын. Шулай бит. Нәрсә әйтеп, ничек шушы бер гаепсез кешеләрне үтерүне аклап булсын, әгәр дә хайванга карата да Аллаһ Тәгалә тыя нәрсәне? Рәхимсезлекне. Нәрсә әйтергә кешеләр турында? Кешеләр инде иң беренче чиратта шулай бит. Сәбәпсез аларны үтергә ярамый. Аларга инде кан кую, бер гаепсез кешеләр үтерү кайын алынган мондый нәрсәләр. Һәм безгә дә аңлатырга кирәк, яшьләребез анда, балаларыбыз төрле секталарга, ниләргә эләкмәсен өчен кеше генә түгел, хәтта хайваннарны да үтергә ярамый. Не то что кешене. Чөнки Коръәнне дә алсак бит, бисмиллаһир-рахманир-рахим белән башланышлар бит, рәхимле һәм шәфкатьле Аллаһ исеме белән. Динебезнең иң беренче нәрсә рәхимлелек. Һәм карагыз, хәтта хайванны шалганда да динебезнең, карагыз, рәхимлелеге, динебезнең күркәмлеге. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте бит, Тирмизи җыентыгында килә торган сахих хәдистә Шәддәд ибн Аус исемле сахаба риваят кыла. Инна Аллаһ катабал ихсана аля кулли шайин ди. Аллаһ Тәгалә һәр бер нәрсәгә ди яхшылыкны, ягъни төгәл итеп, дөрес итеп, җиренә җиткереп эшләп бетерүне фарыз кылды ди. فإذا قتلتم فاحسنوا قتلته وإذا ذبحتم فاحسنوا ذبحته ليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته ди. Әгәр дә ди хайванны шаласы була икән ди, ит өчен, шулай бит, ризык өчен, тавык шаласынмы анда, сыер шаласынмы, үгез шаласынмы, динебез нәрсә ди? Иң күркәм рәвештә шалыгыз ди. Пычакларыгыз ди, үткен булсын ди. Җиңел генә җаны чыгып китсен өчен ди. Һәм динебездә хайванны шалганда да аны газапларга ярамый җәмәгать. Теге үтмәс пычаклар белән кайрылмаган.
Хайванны тилмертергә ярамый. Хәтта шуңа хәтлек менә безнең динебездә камил шалыначак хайван каршында пычакны кайрарга ярамый. Чөнки хайванга курку кертергә ярамый. Карагыз, төгәллек динебездәге шулай бит. Хәтта хайван, шулай бит. Хайван, акылы юк аның. Әмма динебез әйтә, юк ди. Шалыначак хайван каршында ди пычагны кайрама ди. Һәм менә ул кызганычка каршы шушы динне бик я белмәү, я белеп тә инде теге ялкаулык сәбәпле кайбер вакытта корбан чалганда булалар инде. Акланалар, конечно, ул нереально алай эшләү дип. Менә бер хайван шалына икән, шушы хайванны шалына торган хайванны башка хайван күрергә тиеш түгел. Әйе, бу авыр, бигрәк тә корбан чалганда шулай бит. Әмма динебездә тыелган. Хайванны шалып торалар икән, башка хайван аны күрергә тиеш түгел. Хайванга түгел, хәтта кош та, чөнки динебездә аңа тыю килә. Ни өчен? Шушы хайванга күңеленә курку кермәсен өчен. Карагыз, динебездәге мәрхәмәтлелек. Әйе, без аны аңлап бетермибез, без аңа игътибар бирмибез. Әмма Аллаһ Тәгалә таләп итә шушы хайваннарга да шундый яхшы мөнәсәбәтне. Күрәм, балаларыбызга да шушы аятларны, шушы хәдисләрне сөйләргә, аңлатырга кирәк. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дә менә Нәхл сүрәсендә әйтә бит: "Вал-ан'ама халакаха лакум фиха диф'ун ва манафи'у ва минха такулун" ди. Аллаһ Тәгаләне сезгә ди хезмәт итер өчен ди хайваннарны ди бирде ди. Сезнең өчен аларда ди җылыну һәм башка мәнфәгатьләр бар ди. Җылыну дип, элекке вакытта шулай бит хайваннарның тиресеннән инде кием ясыйлар, шулай бит. Җылыныр өчен туннар, бүрекләр ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә монда әйтә, җылыну өчен һәм башка мәнфәгатьләр өчен, башка кирәк яраклар өчен. Әле бит сез аларның итләрен дә ашыйсыз ди. Аллаһ Тәгалә монда әйтә, хайваннарны ни өчен мин сезгә бирдем ди. Хайваннар безгә хезмәт итсеннәр өчен, безгә ризык буларак, аларның тиресеннән кием ясар өчен Аллаһ Тәгалә безгә башка төрле мәнфәгатьләр өчен биргән. Һәм шуңа күрә безгә хезмәт итсеннәр өчен бирелгәнгә күрә адәм балалары да шушы хайваннарга инде җылы, күркәм, шулай бит мәрхәмәтле мөнәсәбәт кылырга тиеш. Балаларыбызга аңлатырга кирәк. Аларны рәнҗетергә ярамый. Менә шаккатасың шушы балаларны күрәсең дә, шулай бит ничек шушы хайваннарны рәнҗетәләр, тибеп очралар, шулай бит төрле нәрсәләр белән газаплыйлар. Каян килгән буларга шушындый әшәкелек дип. Вроде өйдә шундый акыллы гына белый пушистый, шулай бит аурамда күрәсендә, исең акылың китә, каян килә икән мондый шәкелек дип. Шуңа күрә балалар безгә аңлатырга кирәк, сөйләргә кирәк, безнең үрнәкләрдә күрсеннәр. Шушы җан ияләренә шушы муамәләне, бигрәк тә кыш көннәрендә бергәләп җимлекләр ясый, бергәләп урамда күрдек икән, песиен, ризык бирергә тырышып балаларыбыз күрсен. Чөнки бәлки белеп булмый бит, җәннәткә керергә безгә шундый кичкенә генә бер изгелек җитмәс. Бәлки шушы хайванны ашаткан бу хәдистә дә шушы җәннәткә кергән бер этне су чиртеп, бәлки безнең дә мизаныбызда бер изгелек җитмәс җәннәткә керергә, һәм Аллаһның рәхмәте белән шушы хайваннарга, кошларга кылган изгелегебез сәбәпле без Аллаһның рәхмәтенә ирешеп җәннәтле булырбыз. Акыра җәмәгать менә сөйлик, аңлатыйк һәм безнең күңелләребезгә шушы тереклек җан ияләренә карата мәрхәмәтлек Аллаһ Тәгалә күңелләребезгә салсын иде. Бер-беребезгә карата рәхимле булып, мәрхәмәтле булып, кешеләрне дә, хайваннарны да рәнҗетмичә, сүз белән дә, амәл белән дә бер-беребезгә хөрмәт белән, бер-беребезне ихтирам итеп, хакыйкый мусульманнар булып яшәргә насыйп итсен ие. Хакыйкый илаһыбыз бер Аллаһка гына гыйбадәт кылып, Пәйгамбәр саллаллаһу гына тормышыбызда үрнәк итеп алып, һәм инде Аллаһ Тәгалә риза була торган, кабул итә торган һәм ярата торган сүзләр белән генә сөйләшеп, ул ярата торган гамәлләр кылып, бу дөньяда да аның бәхетенә ирешеп, һәм ахирәттә дә җәннәтенә керергә насыйп итсен ие. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fa innahu wal ghafurur rahim.